Теле үтемле, фикере көчле, үзе төпле. Әлеге сүзләр Актаныш ягының йылдызы, Яршалы шәһәренең киләчәге, Казанның байлыгы булган язучы Лилия Гыйбадуллина хакында. Әдәби хәзинә тапшыруының бүгенге герое белән танышу өчен без юлга чыктык. Лилия Фәиз кызы Гыйбадуллина Сираева 1987 елның 22 мартында Актаныш районы Әҗмәт авылында туа. Актаныш районының Такталашык урта мәктәбендә укый. 2004-2009 елларда Казан дәүләт университетының татар филологиясе һәм тарихы факультетында белем ала. 2003 елда «Мин бәхетне күрәм» дип исемләнгән тәүге җыентыгы дөнья күрә. 2009 елдан Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы. 2010 елда «Тынлык кайта авазы», 2018 елда «Кайту» китаплары басылып чыга. Быел халыкара рус-итальян әдәби премиясе, Саҗидә Сөләйманова исемендәге әдәби премия иясе. Көмеш кыңгырау газетасында эшләп ала. Бүгенге көндә Мәйдан журналында эшли. Чаллыда яши. Аяз Гыйләҗев исемендәге Татар дәүләт драма театры бинасының бөрелешендә Татарстан Язучылар берлегенең Чаллы бүлеге урнашкан. Ике иҗади гаилә бер түбә астында гомер итә. Язучылар бүлмәсендә күңелләр таләп итә торган бер тынлык, җылылык хөкем сөрә. Иҗади әңгәмә бара. Факил Сафин, Айгөл Әхмәтгалиева, Әлфия Сиддикова Лилия Гыйбадуллинаның көчле шигърияте хакында фикер алышалар. Аралашып, рухи азык туплыйлар. Чаллы төбәге талантлы каләм ияләренә бик бай. Һәм алар арасында яшьләрнең булуы безне бик нык сөендерә. Менә шуларның берсе һәм иң талантлысы дип әйтергә кирәк, татар дөньясында танылган шагыйрь ул Лилия Гыйбадуллина. Андый талантлы шагыйрьләрнең булуы безнең өчен зур бәхет тә һәм җаваплылык та. Иң кызыклысы шунда, менә Лилия янына башка яшьләр дә тартыла. Үзе генә язу белән шикләнмичә, башкаларны да кайгырта. Иҗатына килсәк, аның күңел халәте, аның күңел тарихы безнең татар халкының эчке дөньясына туры килә. Гаҗәеп тәңгәл. Һәм һәрбер язган әсәрдә без сурәтле тасвирлар гына түгел, аның астында халкыбызның bütün ахзарларын да, куанышларын да, тарихын да, бүгенгесен дә, киләчәген дә тоябыз. Ул бик киң масштаблы шагыйрь. Лилия Гыйбадуллинаның иҗатына, аның шигъриятенә мин bütün галәм, bütün дөнья сыйган дияр идем. Сер түгел, безнең татар халкында һәр ике кешенең берсе шигырь яза һәм нигездә мәхәббәт турында. Ләкин ул мәхәббәт еш кына мин сине яратам, син мине яратмыйсың. Менә шушындыйрак гади төшенчәгә кайтып кала. Лилияның да иҗаты мәхәббәт турында. Ләкин ул мәхәббәт ул безнең яшәешебез, ул безнең халкыбызның тарихы, ул безнең халкыбызның үткәне, бүгенгесе, аның теле, ул Лилияны урап алган табигать, аны урап алган тирәлек, аны урап алган кешеләр, аның гаиләсе һәм әйткәнемчә бетмәс, төкәнмәс, шиксез бер дөнья. Бер шигырен генә мисал итеп китерер идем. Бабамнар юраган сорауның бердән бер җавабы мин үзем. Бердән бер шишелеш. Үз илем, үз җирем, үз көнем, үз телем. 4 юллыкка менә шушлай шиксезлекне, шушындай фәлсәфәне һәм дөнья гамен сыйдыра алган шагыйрәнең иҗаты, әгәр аның шигырьләренә, поэмаларына күчереп салсаң, колаш җитмәс гаҗәеп бер олы дөнья дияр идем. Ә шигырь гадәттәгечә туган якта туа. Бала чактан җыелып килгән тормыш тәҗрибәсе, кешеләрнең җылысы, истәлекләр бәйләме үсә төшкәч бала күңеленә сыймый башлый, шигырь булып ургыла, әсәр булып туа. Чопкан булам, топкан булам, юалткан табышларым. Эй туган җир, мин дә синең бер балаң, табышмагың. Эй туган җир, мин дә синең кулының, юлым читтә. Үзем читтә, тик уйларым таң саен сиңа илтә. Туган җирем, синнән генә җанымның әрнүләре, язмышларның камчылавы, кизәнеп бәрүләре. Синдә генә әпекәйнең тәмлесе, татлылары. Синдә күкләрнең биеге,
Йолдызның яктылары. Чапкан булам, тапкан булам, югалткан табышларым. И туган җир, бар булмышым бер сиңа багышлавым. Синдә генә үзәгемне үзерлек моңнар көтә. Актаныштан киткән юллар гел Актанышка илтә. Мин бәләкәй генә Әҗмәт дигән авылдан. Без үскәндә әбекәй белән үстек. Әти белән әни сменалы эштә, безне алар иртүк әбекәй кырына кертеп куялар иде әче таңнан. Әбекәй тиз генә мишенә ут тергезә, чыра телә. Әбекәй бик шигъри җанлы кеше иде мәрхүмә. Бәйтләр чыгара иде, шигырьләр яза иде. Әбекәйнең җылы, ихлас, менә шундый кадерле тәрбиясен күреп үстек без. Ул бары бер кешенең күңелен шәхес итеп формалаштырганда бик тәэсирле әйбер икән, тәрбия икән, әби тәрбиясе. Минем әтием урманчы, табигатькә гашык кеше иде, һәм шулай ук ул китаплар укырга ярата иде. Ул безне сеңелләрем белән бары бер үз сүзле булырга, үҗәт булырга, менә үз фикереңне белдерергә һәм фикерле булырлык итеп тәрбияләп үстерде. Әни бик нечкә күңелле, шундый моңлы кеше инде безнең, бик матур җырлый ул. Балалар шәфкать туташы булып эшли. Алар менә ничектер әти белән әни икесе берсен-берсе тулыландырып торалар иде. Лилия Гыйбадуллина Чаллы язучысы дип әйтүне яратып бетерми. Ул үзен Чаллыда яшәүче татар язучысы дип атый. Ә бит ул кая гына яшәсә дә, кая гына эшләсә дә татарлыгы белән аерылып торачак. Шигырь җене кагылган, татар рухы сеңгән кеше ул кайда булса да шигърияткә битараф кала алмый. Дөнья гаҗәеп зур, дөнья иркен. Без атлыйсы олы юллар бар, без күрәсе якты йолдызлар бар, без җырлыйсы матур җырлар бар. Без узасы юлга гөлләр сибеп, баштан сөеп исә тарих җиле. Атлар юлым, ата-бабам җире, хәерле юл, без кузгалдык инде. Адымнар нык, без атлыйбыз алга. Алда безне якты көннәр көтә. Киләчәкне якынайтыйм дисәң, тик бер адым алга атлау җитә. Юл өзелми җирдә, юл югалмый. Дөнья иркен, юллары күп аның. Татар сүзен киләчәккә илтәм, ныклы минем атлар адымнарым. Кызылмаган җырлар, кабанмаган җаннар, бураннарда дөрләп бүген кышлар яна. Язлар көтә язмаш тәрәс төпләрендә, янганнарга ябышып гөлләр күтәрелә. Ахыргача яну беләм мөмкин түгел, кышкы гөлләр булып язлар көтә бүген. Салкын тәрәзәләрдән алалмый күзем, янганнарын кышның мин кабыздан үзем. Һәр каләм әһленең иҗатка килүе ул бары бер буш урында гына булмый, аңа белгеле бер этәргеч кирәк бит инде. Минем өчен андый этәргеч ул мәктәп булды. Укытучыларым, мәктәп. Мин Такталачык урта мәктәбендә белем алдым. Анда безне бик затлы, зыялы укытучылар укытты. Менә минем аеруча күңелемдә рәхмәт хисе яши татар теле укытучым Шәймова Альбина Мөбарәк кызына карата. Шигырь язып китүем булайрак булды ул. Без Гамил Авзал авылыннан. Гамил Авзалның 80 яшьлек юбилеен үткәрер алдыннан район күләм чаралар узды инде. Без бөтенебез дә шигырьләр яздык. Аннан ул шигырьләрне җыеп тикшерделәр. Һәрберебезнекен анализлап карап утыручы булды шагыйрь Мөхәммәд Мирза. Илфак абый минем шигырьләргә игътибар итеп, менә үскәнем синдә бит шигырь бар, син яз дип канатландырып, Агыйдел дулкыннары иҗат берләшмәсенә чакырып, мине тагы да үсендереп, мактаган булып, шулай иттереп, мин шигырь яза башладым. Гомерем ике түгел. Һәр сулышы, һәр карышы баллы тустаган. Җиде яктан җиде буын чырлар бәгыремә килеп туктаган. Мин, минеке түгел. Мин үткәннән сәлам илтәм килер чырларга. Иңнәремә көннәр орыны буза, уйларыма төннәр чуала.
Мин фал булып барам алга, мин яңадан ачылам көн сайын. Җиде яктан искән җилләр тынын бер йодрыгым итеп кысайым. Укмаштырып кара каным белән, мөһер сугып кайнар куз белән мин сүземне үзеп әйтермен тик чыр үзлегер. Ә мин үзелмәм. Гомерем ике түгел, икеләтә икеләнми кылач саласы. Туфан купсын, каным кайнап торсын. Миннән бушлык торып калмасын. Иңнәремә көннәр корыш кыйсын, күзләремә төннәр кырымын. Йодрыгыма җиде чырны чырнап кан күчәре булып торырмын. Торыныма каным, көнем, телем, торыныма котым, торышым. Канат киреп мин күкләргә очтым, кара җирне тырнап шуыштым. Гомерем ике түгел, торыныма 1000 гомерем биреп калдырам. Гомер сиреп күзләремдә сирен, 1000 мәңгелек гомер калбында. Гомерем берәү, 1000 даулары белән, 1000 таулары белән чуалган. Йодрык булып миндә тиенләнгән, җиде яктан, ерак чырлардан туфан купсын, каным кайнап торсын. Үземнән соң сүзем сайрасын. Гомерем ике түгел, икеләтә, икеләнми кылач саласы. Лилия Гыйбадуллина шигъриятта ут ялкыныдай дөрли башлый. Китап укый, бер артлы дәрәҗәле урыннар яулый. Нурбаян фестивалендә беренче урын, гран-при иясе, олимпиадаларда катнаша, нәфис сүз устасы конкурсларында җиңү яулый. Заманында Актаныш районы башлыгы Энгел Фәттахов кыз баланы күреп, яз дип башыннан сыйпап китә. Уңдырышлы туфракка салынган ырлык булганмындыр күрәсең, ди Лилия үзе хакында. Минем өчен бик мөһим чара булган, ул мөһим аралашу урыны булган Сәләт яшьләр үзәге. Сәләт яшьләр үзәгендә безне инде ул кеше шәхес буларак формалаштыруга бик зур эшләр башкарылды. Шунда Җәүдәт абый билгеле сәнгать әһелләрен алып килә иде. Шулар арасында Рәдиф Каташта очрашуга киреп, без Рәдиф абый белән таныштык. Рәдиф абый инде минең күтәреп алып, игътибар итеп, шигырьләремне мин Казанга килгәнче ул Казан утларында бастырып, аннары минем китабымны әзерләп, беренче китабым мин 11нче сыйныфта укыганда ук дөнья күрде. Мин Казанга менә шул китабымны күтәреп, фән олимпиадасы җиңүче буларак Казан дәүләт университетына танылган данлыклы татар филологиясе һәм тарихы факультетына киттем. Кайнап торган әдәби тормышка мин барып кирдем. Тормышымның дип әйтим инде, яшьлекнең иң күңелле еллары, иң рәхәт еллары, иҗат эшендә иң бәрәкәтле еллар булып истә калган ул. Лилия 4 китап авторы. Мин бәхетне күрәм, тынлык кайтавазы, сүрән һәм кайту. Ул шигырьләре аша үз-үзе белән сөйләшә. Шигырьне мин күңелемне бушатыр өчен язам. Иҗатта мин хөрлекне, ирекне бик кадерлим, бик таныйм. Кеше миңа калса, менә үзен хөр һәм ирекле тояр, үзенә ниндидер бер даирә табырга тиеш. Менә минем өчен ул дөнья шигърият. Лилия Гыйбадуллина эш кенәгәсен Көмеш кыңгырау газетасыннан башлап җибәрә. Ул республика күләм балалар өчен чыгучы газета. Лилия бик җитез журналист. Аның белән эшләү миңа бик җиңел булды, чөнки ул бик җаваплы. Лилия Гыйбадуллинаның бу 5нче гомер әсәре ул Татарстан президенты карамагындагы Татарлык саклау һәм үстерү комиссиясе оештырган ябык әдәби бәйгедә җиңү яулаган. Әйтеп куйдык, инде Лилия повестьне безгә бирәсең дип. Ул чыннан да аны рөхсәт ителү белән безгә бирде. Ул безнең 2 ай дәвамында басылды. Әле безнең менә ул кадәр озак вакыт повесть балаларга андый повесть биргән юк иде. Нәкъ менә балалар теләгәнчә язылган. Лилияның булай язуы ул бары күпмедер дәрәҗәдә безнең Көмеш кыңгырауның йогынтысы да дип уйлыйм. Ул нәкъ менә бездә эшләгәндә аңлады дип уйлыйм инде мин балаларга нинди әсәр кирәк икәнен. Баба телевизор карый, бит телефон тоткан, идән астында шыгыртап, йөгереп йөри төшкән. Әни ноутбук кабызган, PlayStation уйный.
Мешебез идәндә ятып, шым гына нидер уйлый. Абый планшетта утыра, iPhone апам кулында. Тышкан кыштыр-кыштыр тилем, песебез юнам. Мин менә карап ятам, былай гына, эш юктан. Песебез аштан кайта, тышканны кабып юткан. Бабай телевизор карый, әби телефон тоткан. Мин яңа гасыр баласы, яршаулы да туганмын. Кайчан гына бик кечкенә, бигрәк ни булганмын. Ак каламның, яршаулымның, мин кадерле кешесе. Якын миңа монда барсы, олысы да кешесе. Мул сулы Шулман буенда урнашкан минем калам. Шушы кала урамыннан мин киләчәккә барам. Зур заводлар шәһәре бу. Монда КамАЗ ясыйлар. Кешеләре төскә матур, эш кырында батырлар. Җыр-моң белән тормыш ямле. Сәнгатьне үз итәләр. Айлы, нурлы монда кичләр. Якты монда иртәләр. Шаулы һаман матурлана. Ул көннән-көн яшәрә. Ясын безгә бу шәһәрне ямләп, данлап яшәргә. Жанга якын газиз калам. Туган ягым, яр шаулым. Синең кебек ямле төбәк бер кайда да юк тагын. Яратам сине, шаулым. Без 2 ел элек Шаулыда татар матбугаты үзәге булып берләштек. Хәзер коллектив бердәм дип әйтергә була инде. Һәм менә бөтен кешеләр арасыннан да мин Лилияны кыю үз сүзен һәр вакыттагы кистереп әйтә белә торган, кыю темаларга алынырга курыкмый торган каләм остасы итеп тә билгеләп үтәсем килә. Үзебезнең коллективның, безнең шәһәрнең, менә шул мәйданның укучылар өчен табыш дип исәплим. Аңлаешлы, ул бик тирән белемле һәм кеше күп укый. Үз өстендә күп эшли, күп белергә тырыша. Әдәбият дөньясында Лилияны әйтәсем килә инде бер тотка булырлык яшь иҗатчы дип. Минем канда дарга асып данга күмдерелгән, төрбәләрдән төрмәләргә иңдерелгән тарих бәргәләнә. Минем канда Ураллардан мең кайтаваз уба, шал агыйдел ярларына бәрә. Минем канда хуннар тарих даулый, Идел судан ташлар калка, калмак бата. Минем канда җирсу хисен бармаклары белән буып, шандыр бер карт киез итек баса. Минем канда тешсез сукба итләр канга сусап, казан эзләп йөри. Минем канда дәрвиш Хызыр Ильяс тын сукмакта карурманны кили. Минем канда тырнакларын көн күзенә батырып, ау бөркете яңа корбан күзли. Минем канда хәнҗәр хакыйкате, толпарларның тояк изе сызлый. Минем канда биләүләргә биләп быгауланган, әдәм углы үксеп елый. Минем канда карт күзләрен тулган айга текәп, ана бүре улый. Минем канда күкрәгенә кысып үксез үтәмешен сөембикә сатлык илен каргый. Минем канда бәддигалар бәргәләнә, тамырлардан ташып тарих кайный. Минем канда уклар оча мәңгелекнең үзәгенә, дала җиле исә. Минем канда әле хәтер исән. Заманында язучылар мәктәпләрдән, очрашулардан кайтып кермәгәннәр, тәҗрибәләре белән уртаклашканнар. Бүгенге уку йортларының ишекләре дә алар өчен һәрдаим ачык. Заман башка, укучылар башка дип әйтергә яратабыз, ләкин шигырь бит шул ук. Шуңа да алдынгы карашлы гимназия коллективы моның шулай икәнен аңлап эш итә. Укучыларга тормышның тирәнлеген, матурлык, әдәплелек һәм шигърият аша сеңдерәләр. Татарстанда яшәп иҗат итүче шәхесләр белән очрашулар оештыралар. Дөньяны тирәнрәк, киңрәк күз алларга ярдәм итүнең бер сере бу. Укучылар, ел дәвамында без сезнең белән кызыклы шәхесләр белән очраштык. Бүгенге дәресебез гади генә дәрес түгел. Бүген без сезнең белән Яршаулы шәһәрендә иҗат итүче язучыларның берсе Лилия Гыйбадуллина белән очрашабыз. Лилия апагызны инде сез күптән беләсез, аның безнең янга очрашуларга килгәне бар. Әйдәгез әле, искә төшереп китик әле. Нинди шигырьләрен беләсез?
Лилия Гыйбадуллинаның. Минем Лилия Гыйбадуллинаның тыңлы әле шигырын сөйләп китәсем килә. Җырчыклы җылы кулларына елышкан күк иде пычкы сабы. Әйду кызым, дип ымлады ул. Иярдем мин, 9 яшьлек сабый. 2 яклы кул пычкысы белән ипләп кенә ике агач кистек. Дөнья түп-түгәрәк сыман иде. Түп-түгәрәк үзе китек. Сөйләшмәдек. Агач пышылдады. Ишетмәдек. Сабый белән карый. Дөньялык катын җылысын бөркеп, өстебездә көзге кояш карый. И сөйләде мыжык зарын агач. Тирәбездә төгемеште җыр очты. Бүрәнәнең зарын тыңлап кына кисә бирде ике яклы пычкы. Сөйләр сүзең көмеш булса мәгәр, дәшми турларың алтын балам. Әткәй алдан бара, мин артыннан чыбык-чабык җыеп тыңлап барам. Мырҗалардан күтәрелде төтен, дөньялыкка иңгер-мәңгер иңде. Сүз сөйләүче күп, тыңлаучы аз. Тыңлыйк әле бераз, дисәм инде. Карырманда аппак җилләр исә, тын сукмаклар тора тоелып. Тояк эзләренең кайнарлыгы, тузаннарга калган уелып. Карырманда аппак җилләр исә, имән иннәрендә ай юлы. Җир йөзенә җитеп буяу уйган, читекләре булган каюы. Җырлап узган, җыры җылы булган. Ак җилләргә җәйгән кулашын. Яңа төсләр белән яңарткан ул тормыш дигән яшәү йоласын. Куенында кайнар җаны булган. Күкрәгендә булган йөрәге. Җиргә каты басып атлаган ул. Белеп йөргән илгә кирәген. Язар өчен сине аңлаучылар кирәк. Синең белән бер казанда кайнаучылар кирәк. Язганнарыңны кызыксынып укучылар кирәк. Әлбәттә, беренче чиратта ул синең гаиләң. Син аларны читтән күзәтәсең, алар дип яшисең, алар өчен янасың, киясең дә, утырып шигырь язасың. Һәм бергәләшеп укыйсың. Бер үбәсем килә күзләреңнән, исерәсем сөю сүзләреңнән. Җилләр булып сарыласым килә, яланная узган эзләреңә. Утлы карлар булып ява беләм. Язлар кырыс, кышлар кырык кыллы. Кыйыклардан тамчы булып тамам. Таштан юллар ярам, дип яза Лилия Гыйбадуллина үзе турында. Чыннан да бүген ул үзе ярган юлдан нык басып атлап бара. Башкаларны да үз артыннан ияртә. Курыкмыйча әйтә ала торган сүзе, көчле рухы бар. Шигырьләре моңа бер дәлил.